Мунча жана. Мен білем, что мунчада біздің малайым біле хатыны. Қойғы желі Калантаевлар ишігін 5 октябрь күнні қоға. Түнгі бірді ұт шыбықлары шытырдауына уянып кеттім деп еске ала игзеклерінің әбесі Гүлсине. Ол вақытта мұнша янып біте язған бұла. Маларымнан шыға алмадылар енді. Тұншықып үлділер мұны. Икәуләшіп, яшкелі малай. Сырылар енді. Почему так? Бабулы дилер инде алар мені. Яңын сөндірушілер тез келіп жетуін, әмі 36 яшілік улы Михаил білән 32 яшілік келіні Ксенияны құтқарып қала алмайлар. Біріншіл фарыз бойынша мұнша ешігін кімдір тыштан мақсус тіретіп қойған була. 7 яшілік Саша білән Юра иятим қалалар. Олар турында волонтерлар біліп ала. Дети на тот момент из-за непригодных условий. Яшәү өчен шартлары булмагач, Саша белән Юраны балалар йортына урнаштырдылар. Әбиләре елады да елады. Уйлап карагыз, балалары үлде, оныкларын алып киттеләр. Беренче эш итеп без аңа фатир арендаларга ярдәм иттек. Благодаря помощникам, отзывчивым людям была бы арендована квартира. Бу балалар бүлмәсе. Менә шундый матур обойлар алдылар. Все подобрали малайларга менә. Хәзер инде үз йортлары булды. Гөлсинә ханым аңа әле дә ышанмый, күптән түгел ул оныкларын опекага алган. Оныклар янымда хәзер матур садикка җириләр. Занимаются с ними, и психологи, и логопеды, все занимаются. Шундай матур яхты, жылы, вообще изумительный. Калантаевлар шатлыгын бүлешергә күрше күлән туганнары җыелды. Йорт салырга булышкан хәйриячеләр шын бәйрәм булсын дип тырышкан. Яңа йорт ачкычларын төзелеш оешмасы җитәкчесе Ильяс Гыймадов тапшыра. В этот торжественный момент я хочу вам вручить вот эти ключи. Держите. Көп кенә үзебезнең поставщиклар, исполнительләр, субподрядчиклар, алар тоже безне бу эштә поддержали. И шулай итеп, менә 5 ай эчендә үзегез күргәнчә бик матур, күркәм йорт. Йорт кына түгел, менә диварлар, капкалар, мендәр, кровать, кухонная гарнитура, җиһазлар бөтенсе куелган, эшләнелгән. Бу чыннан да бергәләп күрсәткән ярдәм була. Кемдер төзелеш материалларына ташлама ясаган, кемдер җиһазлар алып биргән, кемдер урын җир китергән. Җирдагыча бер кайгыны 5кә бүлгәннәр. Саша белән Юра үз бүлмәләрендә мәш килә, 3 айдан соң алар мәктәпкә барачак. Большая гордость, что есть много неравнодушных. Олы йөрәкле кешеләр булуы зур горурлык. Барсы алдында да баш иябез. Әлбәттә, бу гаилә безнең күз уңында булачак. Мәктәпкә урнашу әзерлек эшләре шактый күп була. И обязательно поможем и поддержим и при поступлении детей, и когда они будут собираться в школу. Якты дөньядан киткән улы килене истәлегенә Гөлсинә Калантаева алмага чутырткан. Киләчәктә оныклары бу тирәне алма бакчасы ясар дип өметләнә әбиләре. Яшел Үзән районыннан Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.